Иске татар зиратында йөзләрчә кабер ташын җимерү очрагыннан соң биредә саклык чараларын арттырганнардыр дип килсәк, хәл элеккечә төрле яклап ишекләр ачык, саклаучы гомумән юк. Керү ягында гына безне Фәрит абый каршы алды. Ул зират каршында 2005 елдан башлап хәер сорап утыра икән. Шуңа мондагы хәлне миннән дә яхшы белүче юк ди ул. Монда саклыйлармы соң бу зиратны? Кем сакласын моны? Анда кіріп боламансың. Тыңларда. Охранник юкмы? Охранник мында кылабы? Охранник насалда жүрек. Журналистлар белән сөйләшим. Ул акча бирүчеләр белән генә сөйләшәме? Нинди урын? Жаңа урын сатыгыла тора инде. Жаңа урын жоқ инде мында. Ну ничә сум соң ул кыйба тора? 20 мең. Калдырган өчен кирәк. Мәйет кунганда калдырган өчен кирәк. 4 мең. Кабер калдырган өчен. Кардыган куярга кирәк. Игресен түләргә кирәк. Бөтенесе бергә күпме чыга? 50 мең чыга инде. Күбрәк булмас. Ана тегәр калдырган. Ана мөмкин чыга. Грамотлар. Тошлы битәр эшләтергә кирәк аны. Юк, ну менә анда саталар 25 мең иң шәп таш. Язырга кирәк аны. Yazı için tutarga kira geldiğinde. Кую өчен күпме? Kuyu için kira geldi. Bir olmadı. Öyle değil olaydı. 100 меңгә җыела инде монда. Вандаллар һөҗүме күбесенчә 5-нче аллеяга туры килгән. Биредә кабер ташлары аударылган, кыйммәтле затлы ташлар шәлпәрәмә китерелгән. Җимерү галәмәтендә нинди дә булса мантык күренми. Фотография төшерелгән ташларда язулы гына булганнары да зыян күргән. Зиратка үз туганнарының каберләрен карарга дип борчылып килгән Наил Сиражетдинов бу хәлне кытышкыч ди. Уйларга кирәк. Менә бу зиратта иң шундый борынгы иң беренче зират дигән татарларның ниме. Шунда да шундай бер ясагач нәрсәгә турында уйлыйлар икән бу кешеләр. Менә бит монда күбесе менән җириләр олы кешеләр име. Аларның бит инде күбесе туганнары бөтенсе монда. Бөтенсене кая менә хәзер менә бу әйберләрне бөтенсен восстановительгә акчаларын алырга кирәк. Аны бит бик авыр бит җылыйлар бит күбесе картлар шуннан карап инде. Менә бит ну алар менә монда причем инде монда яткан мәрхүм мөселман кешеләр инде. Алар бит бердә гынахлары да бер нәрсә дә юк аларның бит менә бу кешеләр алдында. Менә мин уйлыйм менә алар должны как-то гафу итәргә публично. Үзләре килсеннәр, үз табысыннан гафу итегез дип менә һәрбер кешенә тамашалан рәнҗетүләре кешеләрне аларга булай гына калмый. Зиратта ташларны җимерү хәбәрен ишеткәч, биредә җирләнгән күп кенә театр артистларының каберлекләрен карарга дип Камал театры җитәкчесе Илфир Якупов та килгән. Кешенең күңелендә булмаса, сакчылар куеп кына бу мәсьәләне хәл итеп булмый ди ул. Без күрдек чит илләрдә, бүтән җирләрдә, зияратларда, кайбер каберләрдә видеокамералар, берничә видеокамера. Нәрсә өчен дип сорадык. Бу бит инде икенче яктан көлке хәл бит. Камералар куярга монда зияратта нәрсә булганын карап торырга. Ул шул ук вакытта акылга сыймый. Элек менә әйтәләр менә бу шардуганнарны, кыймаларны хайваннардан саклаган диләр. Кабергә басып җөрмәсен хайван дип шулай итеп саклап. Хәзер инде кешедән сакларга монда алай гына саклап бетереп булмый. Кешенең үзендә булмаса күңелендә Туганнарының каберләрен карарга дип килгән Айнас Мөхәммәтҗанов бу хәлгә карата мондый фикер белдерде. Менә калиткалар нишләп ябылмаган дип кайберләр язалар инде. Минемчә, вандаллар бит алар калиткадан йөрмиләр. Кем әгәр дә шундый эшләргә теләй икән, ул кыймадан да сикереп, ничектер башка җирдә юлын табып та керә мөмкин. Монда минемчә зират турында түгел, монда күбрәк менә безнең җәмгыятебезнең хәле турында уйларга кирәк.
Зөфәр Исмагиловның да биредә туганнары җирләнгән, аларның каберләре зыян күрмәгән, шулай да аны бу күренеш нык борчый. Ул эш бик зур гынах. Бу кешеләргә җүнле тормыш булмас дип уйлыйм мин. Аллаһ Тәгалә, я не знаю, как это сказать, это моральные уроды. Мөмкин заказной булырга мөмкин, Корбан бәйрәме алдында разжигание национальной розни вполне может быть. Очень даже может быть. Хотя в нашей республике уж настолько толерантное отношение ко всем религиям, я не думаю, что... Хотя молодежь, наркоманы, если им на дозу что-то там выделили какие-то суммы, у них же нет ничего святого, они кроме дозы ничего не знают. Скорее всего, это какие-то неадекватная молодежь. Взрослый человек, даже взрослый алкоголик, пьянчушка, он так не сделает. Человек, который воспитывался там, не знаю, при Советском Союзе. Зират җитәкчесе бу хәл турында журналистлар белән сөйләшергә теләми. Массакүләм мәгълүмат чараларындагы хәбәрләргә караганда, кабер ташлары аны куйган кешенең шәхси милке һәм ул аны үзе торгызырга тиеш икән. Җимерелгән ташлар төрлечә бәяләнә. 15 меңнән 40 меңгә кадәр, аны кую эшләренә тагын якынча 10 мең сум кирәк.